Сәлем дуслар, эфирда мен Фәннур Фатихов, демәк хәзер барлык яңалыкларны да сөйләячәкмен. Шоу-біз тапшырыгын башлыйбыз. Илназ Гарипов бүгінгі күндә Мәскәүдә. Қалада еш була башлаганга бездә әллә күченә микән дигән сораулар туды. Шуңа без Илназның үзе белән элемтәгә кердек. Җәй көннәрендә мин эш буенча күбрәк Мәскәүдә булам. Көздән Татарстанда сезон башлануга Казаныма кайтам дип сөйләде җырчы егет. Татмустова телеканалына җәйге сәламнәрен юлаучы Илназга тизрәк кайтырга һәм исән-сау йөрергә дигән теләкләрдә калабыз. Татар эстрадасы йолдызларында яңа мода китте. Гастрольләре тәмамлану белән алар үзләренең ярларына машина бүләк итә башладылар. Мәсәлән, Салават абый үзенең хатынына бик текә машина алып биргән. Фирдус Тямаев исә үзенең ярына УАЗ машинасы бүләк иткән. Әлбәттә, буларның шаяру икәнлеген аңлыйбыз. Шулай да яңадан яңа машиналар теләп калабыз. Кызларның йөрәген яулап алган күпләребезнең яраткан җырчысы Ришат Төхвәтуллинның берничә көннән мәхәббәт көтә күңел җырына яңа клипы чыгачак. Моның турында Ришат үзенең Instagram аккаунтында хәбәр итте. Түземсезлек белән премьераны көтеп, уңышлар теләп калабыз. Данияр Сабиров бит тиресен йомшарту белән шөгыльләнә башлаган. Артист кеше матур булырга тиеш. Әлеге процедураны кәшифә методы буенча ничек ясалганын ул үзенең язылучыларына күрсәтте. Әйдәгез, без дә карап китик. Шоу-біз тапшыруы ахырына якынлашты. Мин Фәннур Фатихов әлеге сәгатькә булган бар яңалыкларны да сезгә җиткердем. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока.